Исәнме, ижад яратучы дустым? Бармакларыңны язып җибәрде, төсле карандашларыңны ал. Альбом белән кара фломастерың турында да онытма. Башлыйбыз. Бүген без дусларыбыз Мордва халкының туй юлалары белән танышырбыз. Мордвалар безнең белән янәшә яши. Бәлки, алар синең күршеңдә дә бардыр әле. Мин инде малайның башын ясыйм. Нигә малайныкымы? Чөнки без кияү һәм кәләш булып уйнаучы синдәй кыз белән малайны ясарбыз. Бик кызык булачак. Кара, безнең нинди сөйкемле кияү егете килеп чыкты. Аның күлмәге матур, путалы, итекләре дә модалы, бик яхшы. Хәзер аның кәләшен ясыйбыз. Эшне шуклар белән бизәлгән шигүле тасмадан башларбыз. Кара, кызның тулымы нинди озын. Банты да бар. Аннан түгәрәк күзләр, борын һәм авыз ясыйбыз. Яхшы. Алга таба рәсем ясый. Мордваларда кәләшне өеннән ничек озатканнар соң? Кәләш үзенең югалган иреге өчен кайгырырга тиеш булган. Шуңа аны йылы-йылы озатканнар. Озатканда аны ботка белән сыйлаганнар. Бирле тулымын сүтеп, ике тулым үргәннәр. Кәләшнең әнисәнең башына атлас тасма бәйләгән. Булды. Кәләш туйга әзер. Кәләшебезнең күлмәге бигрәк кызык икән. Мордваларга ул кафтон кырда дип атала. Кара, ничек матур чиккәннәр. Рәсемдә без кәләш өен ясадык. Анда нурлы кояш та, тиздән ям-яшел булачак ширәм дә бар. Ә безгә төсле карандашлар эзләп ерак китәсе юк. Алар һәр чак яшь рәссамның кул астында. Шуңа кияү белән кәләшнең киндер күлмәкләрен зәңгәр су төскә тиз генә буяп алыйк әле. Ә аларның алсу йөзләрен ачык кызгылт сары, алсу һәм сары төсләр белән буйыбыз. Кияү белән кәләшнең танышуы нидән башланган соң? Егет үзенә охшаган кызга яучы җибәргән. Әтисе кызның әти-әнисенә һәм аларга бүләкләр китергән. Яучылар килгән көнне кәләш бар дип аталган юка сандыкка үзенең бирнәсен тутырган. Сандыкның һәр почмагына берәр тәңкә салынган, ә уртага күмәч куелган. Анда шулай ук чабата, кашык һәм чынаяк салынган. Шушы сандык белән кәләш кияү йортына күченгән. Матур кәләшнең сандыгы җыелды. Аннан соң нәрсә? Кәләш кияүне үз йортының бусагасында каршыла. Яшьләрне кәләшнең дус кызлары белән бергә табынга утырталар. Аннары никахлашырга алып баралар. Никахтан соң туй кияүнең өендә дәвам итә. Кәләшнең күлмәген нинди төскә буярбыз икән? Әлбәттә кызылга. Бу төс күп кенә халыкларда бәйрәм төсе булып санала. Ә туй ул бәйрәм. Шулай бит? Кәләшебезнең алтын икәнен күрсәтик һәм чәчләрен сары төскә буйык. Шәп, туй күлмәген төрле төсле җипләр белән чигүне дәвам итәбез. Моның өчен сары, кызгылт сары һәм башка төсле карандашлар алабыз. Беләсеңме? Мордвалар туйны 3 көн бәйрәм иткән икән. Кәләш туйдан соң үзенең туганнары янына кунакка бара алмаган. 2 атна узгач, кәләшнең әти-әнисе килеп, аны үзләренә алып кайтканнар. Шуннан соң ни булган дисеңме? Кияү үзенең әти-әнисе белән хатынын кире алып кайтып киткән. Бу юла кайту китү дип атала. Нинди кызык гореф-гадәт. Чиратта нәрсә, дустым? Бәйрәм өчен шәп кием. Чиратта кәләшнең өе. Кызгылт көрән карандаш белән йортның диварларын, ә кызгылт сары белән түбәне буйыбыз. Морҗадан чыгучы төтен турында да онытма. Ширәмнәрне яшелләтәбез. Бик матур килеп чыга. Чәчәкне буйыбыз. Ура! Безнең туй рәсемебез әзер. Мин синең белән яңа очрашуларны көтеп калам. Сау бул, дустым.